Сәлем дуслар, хайырлы көн баршагызга, безнең каналда булган кызларга, егетләргә һәм барча безне яратып караган тамашачыларыбызга. Бүген исәннәшик без бүген мин үзем генә түгел, без бүген бик трендовый, бик фэшн әйбер төшерергә булдык. Гөлназ Сафарова һәрдаим Татар радиосының һәм дә инде татар җырының алып баручысы, алыштыргысыз алып баручысы, аңа тиңнәре юк. Андый кешеләр бик сирәк, бик әз безнең талантлы алып баручыларыбыз һәм ул бүген безнең белән булачак шушы безнең тапшыруыбызда. Аннан соң безнең белән бүген Ләйсән Усманова. Ләйсән безнең бик алдынгы дизайнерлар белән бергәлектә эшли һәм ул тиздән бу көннәрдә үзенең студия мәктәбен ачырга йөри. Ул стилист һәм бүген безгә дә үзенең киңәшләрен бирер дип өметләнәсе килә. Без бүген бик фэшн, бик трендта булган яхшы кибетләрнең берсенә килдек. Быелгы сезонда трендта нинди төсләр булачак, нинди киемнәр булачак, син бит бездән күбрәк беләсең. Җылы да булсын, матур да булсын, уңайлы да булсын. Иң популяр төс кызыл төс, наверное, скорее. Кызыл төс булачак. Мин бик яратып торам инде. Кызыл төрле. Илдар миңа әтәчләр төшкәндә кызыл ни рубашка алган исем бу тапкыр. Шуннан соң мин уйлаганым кызыл төсне бүтән кимәсмен дип. Юк, кызыл бит ул бер киясең дә ул шундый истә кала торган төс. Аны киясең дә теге бер 3 көннән киеп булмый тагын, тагын шул әтәчләр төшкән кофтасын кияләр икән. Әтәч елы дәвам итә димәк безнең. Беренче костюм шуннан тагын. Мен, допустим, полоска там, квадраты, клетка. Ну дигәндә. Әйе, шундый уэльская клетка называется. Уэльская. Әйе. Кыскартмыймы аякларны? Юк. Аның дөрес иттереп кисәң, дөрес Озын. озынлыгын алсаң, әйе. Әйе. Дөрес булачак. Авыл тазартмыйм. Дөрес Иң мөһиме ул Ул тазартмыйм. Гүзәл Уразова бала көтә икән. дөрес фасоны дөрес булса, бер Я Гүлназнда инде ничә тапкыр озаттылар инде. Мондайрак кофта кисәң. Киңрәк кофта киебез икән, безгә әйтәләр инде бала табырга җыйнак. Шуңа күрә безгә инде теге тартып бирә торган, кысыбрак тора торган әйберләр. Кстати, шул там бер тренд. Билне Буып тору. Тоже. Быел күрдем, каешларны блайтер буып түгел, ә менә блайтер бәйләп куеп теге. Ничек телисең, шулай бәйләп куясың. Уңайлы да, җайлы да. Штанда төшмәй. Шуннан вельвет, замша, шундай 20-нче еллардан килгән тренд. Женственностьна иң прям популяр хәзер. Бүтән мешковатый булган, бүтән шундай оверсайзлар барса китә, хәзер шундай именно акцент. Оверсайз уңайлы иде. Уңайлы. Джинсы белән киеп. Хәзер пояс белән билгеләп куйсаң, менә шул уже. Менә мәсәлән, Алайса гардеробка пояслар гына аласы була икән. менә мәсәлән мин гастрольләрдә йөргән кешегә мин гөл матур киенергә тиеш. Мин аны беләм, мин менә от иголки булырга тиеш бит инде. Но соңгы тапкыр килдем шундый нәтиҗәгә, миңа ничек җайлы, ничек җылы, мин шулай киенергә тырышам. Һәм карыйм соңгы трендларда, менә кибетләрдә күп булырга туры килә, чакралар да бик күп. Менә карыйм җылы кием һәм шул ук вакытта ул стильле, менә миңа уңайлы булганда, мин аны алып рәхәтләнеп Юк, менә шул костюмнар, менә кашемир костюмнар, алар бит җылы да, аларның муеннары да бар, шалбарлары да бар. Менә шул хәтта мехлы аяк киеме. Киеп куйдың аягыңа да җылы, бөтен җиреңә җылы. Безнең самое главное, төс булырга тиеш. Чтобы не все серое, не все черное. Әйе. Получается, самое главное. Караңгы киенеп булмас. Можно гладко киеп. Инде дә булса детальләрне. Детальные серьги, браслеты, что-нибудь такое. Еще будет хорошо. Киенеп карыйбызмы? Найдёшь. Давай безне киендер инде, пожалуйста. Җылы итеп, матур итеп, әйе. Кышка пуховиклар, шундай зур объемный пуховиклар. Можно киергә, потом на будущее. Әйе. Монда карыйм көзге коллекция әле, монда бихисап күп. Без аны киеп карарбыз. Әйдәгез. Менә миңа
буш. Менә шулай матур тоже. Менә бу джем. Менә бу төс име тазарта бераз. Тузарта? Әзрәк кенә. Менә буңа караганда. Серый шикарный. Серый, конечно. Кызлар, барыгыз примерчныйга, хәзер кип барысын да киеп карыйбыз. Әйдәгез. Достар, менә күрәсезме, кешенең артист икәнлеге әллә каян күренеп тора инде, димме? Без ияләнгән гастрольләрдә салкында йөрергә, шуңа күрә без менә кат киенәбез, менә курткасына пәлтә. Ләкин бу трендта чынлап та бу теге өстесенә кию үзенә күрә матур һәм ничектер тазартмый да, менә бил урынында, күкрәк урынында, кул урынында, име? Миңа да ошый. Минем әбинең менә шушындай ние бар. Шушындай жилеты бар, име? Ул даны яратып кия. Минем әбигә дә ошаячак, чөнки монда бил капланган, бил җылыда. Монда җылы. Гүзәл. Киттек. Безне көтәләр. Сен килешер имесең, кыска күнләр артасың. Ой. Кыз кебек кенә буласың. 12 яшь. 12 яшьлек. Гүзәл образы 12 яшь. Илдар Хакимов. Илдар. Вообще спальнядан да чыгам. Әйтәм. Кип карыйбыз. Буны сиңа ничек? Без синең белән сиңел апа игезәкләр кебегрәк, ничек булса. Чәчне дә шулай сап куйса. Ләкин минемчә булай яхшырак. Бәлкем безгә корал төсләрне алмашып караргадыр, Әйдә. Син чәчең минекеннән светлыйрак. Сиңа караңгыны киеп кара, ә мин киресенчә киеп карыйм. Сез ничек уйлыйсыз, безгә төсләр белән алмашынырга кирәкме, юкмы? Ну, хәзер без сезгә бер фокус эшләп күрсәтәбез. Хәзер очрашабыз. Менә шулай яхшыракмы? Исә тегеләй яхшырак иде. Миңа булай да тегеләй дә ошый. Безнең Ләйсән кая йөри әле? Ләйсән безгә нәнә күлмәкләр сайлап йөри. Ләйсән. Кызлар, мин сезгә монда яңа образлар эзлим. Хәзер каралаклы булачак. О, моның белән Кая барасың? Кая барам? Галиәскәр Камал театрына бара аламын моның белән. Аның өстеннән Эшкә бара аламын моның белән. Минем концертка килә аласың. Синең концертыңа килә аламын. әйдә шунсын әйе. Өстеннән киербез берәр әйбәтләр. Кадерле дуслар, менә минем бүген кунакларым шундый матурлар, шундый стильлеләр. Алар миңа нык ошадылар. Мин уйлыйм, сезгә дә шулай ук ошаганнардыр дип ошасалар, лайк куйыгыз дуслар. Онытмагыз, әле безнең идеяларыбыз бик күп. Ләйсән белән бүген сөйләшә генә башладык әле ул хакта. Гөлназ белән әле без бер тапкыр гына түгел, берничә тапкыр тагын очрашырбыз дип сөйләштек, рәхәтләнеп, күңелле итеп вакытыбызны уздырдык. Гөлназ шулай бит? Әйе, без бит инде син белән беренче тапкыр гына түгел, кибетләргә йөргәлибез, шуңа күрә менә шулай бергә Ләйсән белән комфортлы рәвештә киемнәр сайладык. Әйе. Иң мөһиме, салкын көзге көннәрдә җылы һәм матур итеп киенеп йөрегез. Безнең әз генә булса ярдәмебез тисә, без моңа бик шатбыз. Рәхмәт. Ләйсән, сиңа зур рәхмәт әйтәсем килә. Чыннан да миңа бик ошады. Сезгә рәхмәт чакырганыгыз өчен. Без синең мәктәбеңә тагын килеп кайтырбыз әле бер. Кышкы киемнәрне сайлаганда тагын очрашырбыз. Шубалар белән җылырак итеп киенгән вакытларда. Очрашканга кадәр дуслар, безнең белән калыгыз. Сау булыгыз. Кадерле дуслар, сезгә сер итеп кенә әйтәм, без бүген Казанда Сәлимҗанов урамы 17нче йортта урнашкан В-Store кибетендә булдык.